кәрәзіне ап кайтабыз, печатлеген булырга тиеш менә. Полностью запечатан, бу аңлата безнең балның өлгергән икәнен. Тәҗрибәле умартачы менә шундый бер кәрәздә 2 килограммлап бал булады. Шундыйларны бер баруда 360 дания алып кайткан. Хәзер аертып шифалы сыекчаны савытларга тутырып куясы. Һәм бу дистә еллар кабатлана торган эш. Әтисе Фахрислам шөгыленә тугры кала Шамил. Беренче сыйныфтан ук умартачы һөнәренә төшенә башлый. Әти мине беренче класстан умартачыга өйрәтә башлаган иде. Малайлар урамында уйнаганда мин умарта карыйдым, димар дирәйм. Аннары 91 елның 13 яшь иде, әтием үлеп китте. Шуннан бирле менә 13 яшьтән бирле шул умартачылыкны уйнап барам бер көндә. Әтигә Аллаһ рәхмәте olsun, шундый һөнәргә мине өйрәтеп калдырган өчен. Тумышы белән Фома авылыннан булган Шамил шәһәрдә турып карый бераз. Әмма күңеле авылга, умарта уяларына тартуга түзә алмый. 2012 елда Нурлаттан ерак булмаган Яңа Илгайда йорт сатып алып, янә яшьлек шөгылен җәелдерә. Бүген хуҗалыгында 5 дистә уя үз сатып алучылары һәм ассортиментны байыту теләге бар. Мини рамкалар. Аны марталар рамга уяга куйгач, үзләре матур итеп наращивать итәләр. Шундай кәрәз пырып булачак инде. Ул запечатанный вещь була. И бу безнең сатуда инде бик кирәкле бер кешеләр, потому что шундый бәләкәй рамнар сырылар. Аларга сырылар кисеп бирергә диләр. Кисеп биреп булмый, менә базарда инде. Менә мондый сатырга өчен бик аккуратный, матур була ул шундый, как сувенир, как подарок. Менә шундый сувенир рамнарны умартачы сезонында 200-300 ләп ясый икән. Сөйләшкән арада карабыдай балы да аертылып бетте, быелгы елда тәүгесе. Карабыдай балы безнең железо күп. Кемнәрдә гемоглобин, пониженный гемоглобиннан бик файдалы ул, гемоглобинны күтәрә. Шуның белән карабыдай бал күбрәк файдалы инде. Любой бал үзенә күрә файдалы. Уяларның барысын диярлек Шамил бал бирүче кырларга алып чыга. Әйтик, менә бүгенге карабыдайныкын ул Самары якларыннан алып кайткан. Моңарчы Юкәнекен Спас районы якларында җыйган. Өйдәге берничә уясында да бөҗәкләр хезмәтен бәяләр вакыт. Монда бу минем өйдә бүгенге багыш балы. Менә мосы уже светлый бал, цветочный, разнотравье була инде. Менә бу балны уже бер-ике кичкенә буяны карарга була ертырга. Умарталыкларга күченеп йөрүдә бергә аралашучы дуслары да ярдәм итә. Көтелмәгәндә килеп кергән Әлки умартачысы Валерий Салеев шуларның берсе. К медоносам надо ехать. Бал җыя торган үсемлекләр кырларына, болыннарына бармыйча мул уңыш алып булмый. Без шулай дуслашып киттек тә. Аралашканда Шамилнең үз эшен профессиональ дәрәҗәдә белүен аңладым. Ул менә бүген үзенең балын алырга дип килде. 2 көндә 8-9 килограммлык артым, бу бик әйбәт. Умартачы Шамилгә бу эштә хатыны Алеся һәм 4 улы да ярдәмче. Өлкәнрәкләре белән уяларны карарга, рамнар җыярга, бал аертырга мөмкин булса, кичерәкләре беренче дегустаторлары. Бездә бик тәмле бал. 600 килограммнар шул лип откача иттек бүгенкендә. Данный момент шушы лип балыннан без үзебезнең гаиләбезне алып барабыз, йортларны ремонтлыйбыз, бөтен расходларга шул безне выруча итә инде. Яракка шундый табыш. Табышыбыз Аллага шөкер. Бу шөгыль миңа ләззәт бирә. Кыш узганын умарта уялары янына чыгуны көтеп җиткерә алмыйм ди Шамил. Ышанабыз, күңел биреп эшләнмәсә, балы да шул кадәр татлы булмас иде. Гөлназ Хәсән, Шинишат Мәхмүдов, Нурлат хәбәрләре.